Жеңу диктанты язучының исем фамилиясын тіркелер Георгий тасмасы бирәләр. Зейлелер дә бердән булып бөтен Россия акциясына кушылды. Диктант язу урыны итеп сайланган политехник күллияткә район җитәкчелеге, ветераннар советы вәкилләре, студентлар җыелды. Основная задача этого проекта это вот, чтобы мы помнили свою историю, знали свои корни и, зная прошлое, в настоящее время не допустили то, что было вот именно 41 и 45 годы. Шараның максаты кайда эшләүеңә һәм ничә яшьтә булуыңа карамастан үткәнне белүнең ни дәрәҗәдә мөһим булуын күрсәтү. Күллият студенты Даниил Каракаев та җиңү диктантын язып, илебез тарихы буенча үзенең белемен тикшереп карарга булган. Я уже участвую второй раз. Ну, это, во-первых, просто даже самому интересно проверить свои знания, как хорошо я знаю. Но также надо не забывать о тех событиях, интересно вспомнить, как люди жили, как вообще происходили метаморфозы в самом государстве, в его обществе. Это очень интересно и полезно знать. Диктант бердәм дәүләт имтиханы форматына якын булган 25 сораудан торды. Биремнәре исә Ленинградны фашистлар блокадасыннан тулысынча азат итүгә 80 ел тулуга, фронтовик язучылар юбилеена һәм башка тарихи даталарга багышланды. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.